Әлбәттә, ул мәчетләр алар сакланган, алар бар бүгенге көндә. Әмма ләкин безнең әле ошбу проектыбыз эшләп кенә китеп бетергә була. 2012 елның 21 августында без Чистай районында Тубылга авылында ошбу югалган мәчетнең стеласын куйдык. Һәм инде шуннан соң инде күп хәзрәтләргә мөрәҗәгать ителде. Әмма ләкин төрле сәбәпләр белән biz бүгенге көндә әле будан җавап көтмәдек, җаваплар юк. Архивларда карала, архивларда бар, алар җыела бетмәсә дә, әмма ләкин кайсы бер информацияларны без тагын бер кат тикшерәбез, дөрес булсын дип. Шул ук авылга барабыз, мисал өчен, шул шәһәргә барабыз, сорашабыз халыктан, һәм менә шушы информация туплангач, күренә информация я дөрес түгел, я дөрес булса инде без аны инде менә мисал өчен Чистай районында Адреш авылында менә июнь аенда иншалла ясыячакбыз. Бүгенге көндә безнең 5 мәчет инде Спас районы, Алабуга, Чистай районында һәм инде менә 15 мәчет, аларның исемнәре бөтенесе дә билгеле, әмма ләкин информациясе бик әз, информация җыелып